Марат Вазыхович Лотфуллинға береміз. Ол енді біздің милли мәгариф темасында ең тіп білгіч, тарих институтының хезмәткәре, Үлкен фәнни хезмәткәр. һәм мәгариф ассоциациясының президенті болып эшли. Мөхтәрәм җәмәгать, Темасы, гафу итегез, темасы язылган программада. мин алдан чыгыш ясаучылар белән килешәм фикерләре белән инде Русланга истәп шуны әйтәсем килә. Әлбәттә, яулык өчен генә көрәшү, ул көрәшнең бик кечкенә өлеше. Чөнки Россия законнары нигезендә, мәсәлән, оешмаларда халыкның теләге буенча намаз укырга бүлмәләрдә булырга тиеш. Ул безнең Татарстанны алсак, һәр мәктәптә булырга тиеш, һәм югары уку йортларында, гостиницаларда һәм башка урыннарда бу Россия законнары нигезендә булырга тиеш. Ләкин ул пункт тормышка ашырылмый. Һәм мөселманнар моны таләп итәргә тиешләр. Чөнки бу халыкның теләге буенча оештырыла торган әйберләр. Бу әйберләрне халыкка аңлатып һәм аларның бу хукуклар икәнен белдереп торырга кирәк дип уйлыйм мин. Аннан соң яулык мәсьәләсендә инде христианнар турында сөйләшсәк, алар да яулык бәйләп йөрергә тиешләр дин кануннары нигезендә. Алар үзләренең диннәрен бозалар гына. Һәм яулык бәйләп ялан баш йөрү ул христианлык билгесе түгел. Мәсәлән, сез 1900 елдагы төшерелгән Санкт-Петербургтагы фотоларны карасагыз, анда рус хатыннарда нәкъ мөселманнар кебек киенгәннәр, чөнки христиан динендә дә фигурны күрсәтергә ярамый, кулны күрсәтергә ярамый, чәчләрне күрсәтергә ярамый. Алар да яулык бәйләп йөрергә тиешләр. Сез инде игътибар иткәнсез, чиркәүгә кергәндә бөтен христиан хатыннар башларына яулык бәйләп керәләр. Аправолосица дигән сүз, аправолосица дигән сүз шуннан килә. Чәчне күрсәтеп йөрү ул гынах христианнарда да. Ул мөселманлык билгесе генә түгел. Әлбәттә, чын мөселманнар алар шәригать белән яшәргә тиешләр. Хәзер тагын бер фикерне әйтеп киләсем килә. Монда сөйләделәр, имтиханнарны рус телендә бирү федераль мәгариф стандартлары белән бәйләнгән дип һәм бердәм дәүләт имтиханнары белән дип. Имтиханнарны рус телендә бирү ул мәгарифнең федераль дәүләт стандартлары белән дә бердәм дәүләт имтиханнары белән дә бәйләнмәгән. Ул айырым мәгариф министрының приказы белән кертелгән һәм ул бердәм имтиханнар турында түгел, ул дәүләт йомгаклау имтиханнары турында. Чөнки бүгенге көндә укучыларның хукуклары бар, сайлау хукуклары. Алар бердәм дәүләт имтиханы да бирәләр. Ул форманы сайламы элеккеге кебек дәүләт йомгаклау имтиханнарында бирә алалар. Һәм ничек кенә сайласалар да, барыбер алар Россия мәгариф министрының приказы нигезендә рус телендә генә бирергә тиешләр. Бу законда түгел, бу нормада түгел, бу Россия мәгариф министрының приказы гына. Һәм бернинди законда да дәүләт имтиханнарын русча бирү генә каралмаган. Әлбәттә, халык сайлый бердәм дәүләт имтиханын, чөнки бердәм дәүләт имтиханы нигә ул бердәм дип атала? Чөнки ул мәктәптән чыгарылыш имтиханы гына түгел, югары уку йортына да керү имтиханы. Әгәр дә кеше югары уку йортына керергә теләми икән, ул йомгаклау имтиханы гына биреп чыга ала. Шуңа күрә, әлбәттә, имтиханны рус телендә генә бирү Конституциягә дә, халыкара законнарга да һәм кеше хукукларын бозуга да керә. Ул бөтен законнарны боза. Бу эш буенча судлар, мәхкәмәләр алып барылды,
Ләкин Россиянең югары суды да бу приказны үз көчендә калдырды. Хәзер ул Европа судында, ләкин Европа судында кирәк алар җыялар информация бу айрым кешеләргә кагыла торган әйберме, я бөтен халык моңа каршымы. Алар бу тикшерү эшләре алып баралар, ләкин безнең масса күләм чараларда да халык арасында да зур чыгышлар юк бу имтиханнарга каршы. Россия мәгариф бу Россия югары суды моны үз көчендә калдырды. Россия законнары нигезендә, чөнки Россия мәгариф законында язылган туган телдә белемне тип мәктәпкә кадәр генә алып була. 9-нчы класска кадәр генә Россия гарантияли. 10-11дә Россия мәгариф министры, Россия мәгариф системасы туган телдә белем алырга мөмкинлек бирми. Бу әлбәттә кеше хукукларын зур чикләү, чөнки Россия конституциясендә дә һәм халыкара законнарында да каралган кеше туган телдә билимне һәр дәрәҗәдә алырга мөмкинлек тудырылырга тиеш дигән. Балалар бакчасыннан алып югары билимгә кадәр һәм югары билимнән соң да профессиональ билим фән өлкәсендә дә туган телдә эшләргә мөмкинлекләр тудырылырга тиеш дип язылган. Инде Россия хөкүмәте моны 9 еллык тип билим белән генә чикли. Һәм Россиядә гомумән урта билим бирү мәҗбүри. Шулай итеп, урта билим калган халыкларга рус телендә алу мәҗбүри булып чыга. Бу кеше хукукларын бик зур чикләүләр һәм шуңа күрә тип крәш булырга тиеш туган телдә билим алу мөмкинлеген бөтен дәрәҗәдә булдыру һәр халыкка Россиядә. Бу иң зур пункт булып тора. Һәм икенчесе, без мәгарифнең федераль дәүләт стандартлары турында сүз алып барабыз. Ләкин ул стандартлар һәр вакыт бар иде Россиядә. Инде яңа федераль стандартлар, алар Европа билим компетенцияләренә туры китереп ясалганнар. Бу Европага якынлашу адымы белән эшләнгән эш һәм ул кирәк, чөнки бу билим компетенцияләре 2005 елда Европа Берлеге тарафыннан кабул ителеп һәм һәр илләрнең дәүләтләренә тәкъдим ителгән иде. Россиядә бу адымнар белән бара, алар югары билемдә Европа стандартларына якын китерергә тырышалар һәм мәктәп системасында якын китергә. Бөтен билим компетенцияләре Европа компетенцияләре нигезендә алынган, ләкин безнең Россия федераль стандартларында, билим стандартларында бер генә үзгәреш кертелгән, туган тел компетенциясе чиреп калдырылган. Россиядә һәм бөтен дөнья законнары нигезендә туган тел билим компетенциясе, туган телдән билим компетенциясе иң югары билим компетенциясе дип санала. Ул нәрсә аңлата? Туган теленнән имтихан бирмәгән кешегә билим турында документ бирелми. Туган телләр шулай саклана бөтен дөньяда. Һәм нинди генә илне алсагыз да, һәр кеше туган теленнән имтихан бирә. Ансыз билим турында документ ала алмый. Ул табигый хәл, чөнки билим нәрсә ул? Ул халыкның, барлык халыкларның тәҗрибәсе. Балаларга билим бирү, шул халыкның тәҗрибәсен киләсе буыннарга тапшыру. Инде халыклар үз телләрен киләсе буыннарга тапшырмыйлар икән, ул кеше инде билимле дип санала алмый, чөнки ул халкының тип тәҗрибәсен белми кала. Һәм икенче безнең тип крәш булырга тиеш, туган телдән билим компетенциясен федераль дәүләт стандартларына кертеп, ул туган телләрдән мәҗбүри имтихан, йомгаклау имтиханы булырга тиеш. Бу
бердәм дәүләт имтиханнары составында һәр кеше туган телдән имтихан биреп кенә аттестат алырга һәм югары уку йортына керергә хокук алырга тиеш. Моның өчен халыклардан таләпләр генә кирәк. Бу бөтен дөньяда бар, кеше ниндидер уйлап табылган юл түгел. Тагын әйтеп китәсем килә, татарча тәҗрибәсе турында бу терминның бик күп төрле тәрҗемәләре бар аларның. Бу инде зур проблема белән бәйләнгән. Мин ул проблемада әйтеп китәрмен. Беренчесе, татар телендә эре мөгезле терлек белән мөгезле эре терлек арасында аерма бар. Шуңа күрә федераль дәүләт мәгариф стандартлары белән мәгарифнең федераль дәүләт стандартлары арасында да аерма бар. Мәгариф федераль дәүләтнеке түгел. Мәгариф ул халыкныкы, стандартлары федераль дәүләтнеке. Шуңа күрә моның аермасы шунда, бүгенге көндә Россия законнары нигезендә белем бирү программаларын һәр мәктәп үзе төзи. Һәр мәктәп үзе төзи. Шул исәптән укыту сәгатьләрен дә билгели. Бернинди федераль стандартларда шул предмет шул кадәр сәгать укытылырга тиеш дип язмаган. Анда язылган нинди предметтан бала укып чыкканнан соң нәрсәләр эшләргә белергә тиеш. Анда нәрсә белергә тиешлеге дә язмаган, ул нәрсә эшли белергә тиеш икән язылган. Инде шунда ук ул стандартларда бар милли региональ белем эчтәлеге. Милли региональ белем эчтәлеге дә булырга тиеш һәр предметтан. Ләкин бу белемнең эчтәлеген һәр мәктәп үзе кертә. Федераль стандартларда гомуми Россия өчен таләпләр куелган. Инде милли регион белем эчтәлегенә берни таләпләр куелмаган, аны һәр мәктәп үзе кертә. Ләкин кызганычка каршы бу эчтәлекне безнең мәктәпләр бик кертмиләр. Сез нинди мәктәпкә генә барып карасагыз да, алар укыту программаларын Россия мәгариф министрлыгы эшләгән үрнәк программалар бар. Үрнәк. Алар закон түгел, алар методик ярдәм өчен. Алар шуны копируй итәләр дә, башына шул мәктәпне дип язып куялар да, аның içində бернинди региональ белем, милли белем эчтәлеге юк. Бу булырга тиеш. Бу булырга тиеш, әлбәттә, без шуңа җыелдык. Бу хәзер Россия мәгариф законнары нигезендә тулысынча ата-аналар тарафыннан эшләнелә. Монда халыкларның хукуклары Конституциядә каралган. Россия законнарыннан, мәгариф законнарыннан чыгарылды. Бу 18-нче елда чыгарылды, август айында. Һәм анда язылган ата-аналар уку телләрен сайлыйлар. Хәзер без милли мәктәп дип сөйләшәбез, ләкин милли мәктәп дигән термин хәзер Россия законнары нигезендә юкка чыгарылды. Элек мәктәпнең уку телен билгелиләр иде урындагы хакимият. Алар карар нигезендә бу мәктәп шул телдә дигән һәр елны списоклар чыгарыла иде. Хәзер алар юк, андый хукук алынды хакимиятләрдән. Хәзер ата-аналар уку телен теләсә нинди мәктәптә үзләре билгели. Беренче класс балалар бакчасына кергәндә, беренче класска кергәндә һәм 5нче класска кергәндә. Шуңа күрә монда ата-аналарның роле бик зур. Алар мәктәпнең уку программаларын төзегендә дә катнашырга тиешләр. Һәм алар катнашалар да, чөнки монда формаль рәвештә ата-аналар җыелышларында мәктәпнең укыту программасы тикшерелә һәм раслана. Шуңа күрә монда һәр предметтан белем эчтәлеге, шул ук тарихтан, географиядан, җырдан, технологияләрдән предметларда, ул математикада да булырга мөмкин, чөнки безнең
математик галимнәребез бар, физик галимнәребез бар, физикадан алар мәктәп программаларында каралырга тиешләр. Без бит анда Ньютонны өйрәнәбез, мәсәлән, физикадан. Өйрәнәбез физикадан Ломоносовны, химиядән. Ләкин безнең бит шундый галимнәребез күп татарлар арасында. Biz аларны өйрәнмибез мәктәптә, аларның портретлары да юк. Мәсәлән, бүгенге көндә Рәшид Сүнәевне алсак, ул дөньяда беренче физикчы. Ул бүгенге заманның Ньютоны, ләкин безнең балаларыбыз аны белмиләр. Ул мәктәптә өйрәнелми, аның портреты да юк. Бу булырга тиеш, чөнки бу милли тәрбиянең бер өлеше. Бу халыкның рухын күтәрә торган әйбер. Бу физикадан гына түгел, математиклар да бар, биологлар да бар, бөтен өлкәдә бар, политологлар да бар. Ләкин без аны үзебезнең балаларыбызга җиткермибез. Бу безнең мәгариф системасының, мәктәпләрнең эше. Сәгатьләр санын күрсәткәндә дә, сәгатьләр саны буенча да ата-аналар катнашалар. Мин инде нәрсә эшләргә соң дигән сорауга җавап итеп шуны әйтәм, балаларыгызны мәктәпкә биргәндә ата-аналар җыелышында катнашырга кирәк, аңлату эшләре алып барырга кирәк һәрберегезгә, һәрберебезгә дә. Һәм уку теле сайлаганда күп тел сайларга кирәк. Анда чөнки законда бер генә тел сайларга диелмәгән. Мәктәпләр аңлатырга тырышалар, хакимият аңлатырга тырыша, бер генә тел сайлап була. Юк, күп тел сайлап була. Сайлагыз уку телен. Рус телендә, татар телендә, инглиз телендә мөмкинлекләрегезне киңәйтегез. Әлбәттә анда язылган мәгариф системасы мөмкинлекләре шартларында дип. Ләкин мәгариф системасы мөмкинлекләрне һәр халыкларга тудырырга тиеш, һәм моны мәктәп җитәкчеләреннән, урындагы хакимиятләрдән таләп итәргә кирәк. Һәм безнең резолюциягә дә моны кертергә кирәк дип саныйм. Инде туган тел сайлау, мин уйлыйм, чөнки бу мәҗбүри туган тел сайлау, ләкин монда шундый законда бер әйбер кертелде 18-нче елда, туган тел исәбенә рус телендә сайлап була дип. Бу әлбәттә бернинди башка сыя торган әйбер түгел, бу ниндидер ясалма конструкция. Әлбәттә безгә, татарларга, һәм башка халыкларга да туган тел итеп үз халкыбызның телен сайларга кирәк. Чөнки туган тел ул әти-әни теле түгел. Күбесе кеше ул әти-әни теле, бабайлар теле дип сөйлиләр. Законнар нигезендә һәм конституция нигезендә туган тел ул синең халкыңның теле. Туган телне кеше белмәскә мөмкин. Һәм шул критерий ул ассимиляция нигезендә ята. Ассимиляция туган телен белмәүче кешеләр саны исәбе нигезендә алып барыла. Мәсәлән, без 2010 елдагы переписне карасак, 5 миллион татарның 1 миллионы туган телен белми. Бу инде татар халкында ассимиляция 20%-ка җиткән дигән төс, официаль. Әлбәттә, аның белем дигәне дә, беләм дигәне дә ул бит бик шартлы әйбер. Чөнки татар телен беләм дигәнне дәүләт имтиханы нигезендә генә тикшереп белеп була. Рус теленнән кебек. Һәм официаль рәвештә. Әлбәттә, күбесе татарлар уйлый, минем балам татарча белә дип. Һәм шуңа күрә татар телен аңа укытмый. Укытмый, телне белеп булмый. Телне бердә ука мәктәптә укытмыйлар, телне белсен өчен. Ул кеше надан була. Чөнки мәсәлән, Россиядә зур көрәш алып барган грамотасызлыкны бетерү турында. Ул нәрсә? Бөтен кешене укый язарга өйрәтү. Әлбәттә, бу күз алдында тотыла рус телендә укый язарга өйрәтү. Ләкин иң төп белем компетенциясе, мин әйттем, туган тел. Шуңа күрә туган телдә укый яза белү. Ул грамоталыкның төп билгесе. Бүгенге көндә без татарларда инде зур хәрәкәт оештырырга кирәк дип уйлыйм мин, туган телдәге наданлыкны бетерү. Чөнки мәктәптә укымый, укырга язарга өйрәнеп булмый, телне белеп булмый. Бу телне мәктәптә өйрәнү дә кичкенә генә өлеше. Әгәр дә сез предметларны татар телендә укымасагыз, сез татар телендә аралаша алмыйсыз. Чөнки тел ул
kişiler arasında nindidir проблемаларны хал итү өчен эшләнелә, кулланыла. Исәнмесез, саумысыз гына дип түгел, тел аралашу чарасы. Кешеләр аралашалар ниндидер проблемаларны хал итү өчен тормыштагы. Бүгенге көндә терминнарны белми, фәнни терминнарны белми, бер проблемада хал итеп булмый. Терминнарны, фәннәрне өйрәнгәндә генә мөмкин. Шуңа күрә әлбәттә беренче шарт туган телне сайлау, үз халкыңның телен, татар телен туган тел итеп, икенчесе билимне туган телдә алу. Күбесе халык математиканы русча укытыгыз әле дип аптырыйлар. Бу мин математик буларак әйтәм сезгә, башка сыярлык әйбер түгел, чөнки математикада бернинди рус термины юк. Аның исеме дә русча түгел. Гомумән без укый торган фәннәрнең берсенең дә исеме рус телендә түгел. Рус теленнән башка. Математика рус сүзе түгел, физика рус сүзе түгел, химия рус сүзе түгел, биология, нинди генә фәннәрне алсагыз да берсе дә рус сүзе түгел алар. Аларның içендә дә руслардан кергән бер термин да юк. Мәсәлән, плюс-минуста, синус-косинуста, гиперболы, параболы, квадрат, һәм башка нинди генә термин алсак та, алар берсе дә руслар тарафынан уйлап табылган түгел. Дәреслектәре дә аларның русча түгел, руслар тарафынан. Алар барысы да тәрҗемә ителгән дәреслектәр. Беренче химия дәреслеген Ломоносов тәрҗемә иткән. Математиканы Остроградский тәрҗемә иткән. Безнең телевидениедән бара торган бөтен программаларда алар сатып алынган инглизчәдән тәрҗемә ителгәннәр. Кинолар да инглиз теленнән тәрҗемә ителгән. Ләкин нигә соң Россия рус телендә шулай тырышып укыта, бер термины булмаса да, ул фәннәр рус телендә эшләнмәсә дә, без татарлар безне русча укытагыз әле лаф рабыз. Нәрсә бу? Мин аңламыйм. Чөнки минем әтим математика укыта иде, гомер буе укытты, ул әйтә иде, математиканы белү өчен баш һәм акбур гына кирәк дип. Монда телнең бернинди файдасы юк. Башың эшләмәсә, нинди телдә укыса да син аны аңлый алмыйсың. Рус авыллары бар. Аларның көтүчеләре бар. Русча гына укыганнар, рус теленнән башка бер нәрсә дә белмиләр. Көтүче булып эшлиләр. Чөнки берәйбер башлары эшләми. Эшләмәгән башны туган телеңә сылтарга ярамый. Бу инде килә Алласызлыктан, динсезлектән. Чөнки кешеләрне Аллаһ Тәгалә дөньяга яраткан. Һәм аларның сәләтләрен дә яраткан. Ул кешеләр дөньяга кирәк түгел. Математика белмәгән кешеләр дөньяда бик яхшы яшиләр, һәм алар бик күп. Шуңа күрә тел өчен ул кирәк. Ул терминнар татар телендә дә булырга тиеш, кулланышта булырга тиеш, һәм алар татар мәктәбендә ул белемне алырга тиешләр татарлар тарафыннан. Мин инде бу өлкәгә бик ерак китеп тормыйм, чөнки мин ул турыда сезгә аерым бер көн лекция сөйли алам. Бу педагогикада бик каралган мәсьәлә, туган телдә уку, ул педагогиканың нигезе. Ул нигезе педагогиканың. Бүгенге көндә шартлар каян килеп чыккан соң? Әлбәттә, бу зур политика нәтиҗәсе, чөнки бүгенге көндә Россия хөкүмәтенә кара гырухчылар килде. Мин рус халкын гаепләргә җыенмыйм, һәм ул бик зур ялгыш булыр иде. Монда рус халкының хатасы юк. Халык арасында төрле кешеләр була. Кызганычка каршы кара гырухчылар килде. Алар бүгенге көндә безнең Россияны Россия империясе шартларына кайтарырга хыялланалар. Бу инде 17нче елга кадәр булган политика. Мәктәптән чыгарырга халыкларның телләрен, халыкларны надан калдырырга, һәм ниндидер бердәм бер генә рус халкы дигән исем астында халык төзү, кыллар хөкүмәте төзү, дәүләте төзү. Ләкин бу дөньяга ашмашлык хал, мондый теләге белән яшәгән кешеләр булды. Мәсәлән, Германия ул ялгыш юл белән барды. Ләкин бүгенге көндә алар бөтенләй
башка форматта яшиләр һәм башка тормыш төзиләр. Моның хата икәнен бөтен дөнья аларга исбатлады. Безгә дә ул язмыш язмасын иде. Чөнки бу бик куркыныч хәл кешеләр өчен, яшәүчеләр өчен. Инде бүгенге политиканың нигезендә 1870 елда кабул иткән Россия программасы ята, ул обрусение инородцев дип атала торган политика. Ул политиканы мин кыскача гына әйтеп китәм. Анда каралган татарлар өчен анда аерым программа бар. Обрусение татар Мугамитан дип язылган. Һәм ул башлана татары Мугамитане, зомбируемый своими муллами, самый трудно поддаваемый народ для обрусения дип язылган. Шуңа күрә алар өчен аерым программа төзелгән. Ул программа нигезендә башта халыкларны, татарларны русча укырга күндерергә. Рус телендә генә укырга күндерергә. Һәм моны татарлар үзләре эшләргә тиеш булалар. От Каюм Насырилар алар биек шул программаны тормышка ашыручы кешеләрнең берсе. Инде татарлар русча укырга күнеккәч, аны табигый дип саный башлагач кына мәктәпкә программасына православие кертергә. Бүгенге көндә ул бара, ул рухи тәрбия дәресләре нигезендә бара. Вот сез рухи тәрбия турында сөйләдегез, ул дәресләр бүген бар. Аларның программалары бар. Татарстанда әлбәттә бу диннәр тарихы формасында алып барына, ләкин Россиянең башка регионнарында кимдә анда ислам динен укыту өчен урамнан исламны белгән кеше эзләп йөреми. Анда бер укытучы, ул православие укыта. Татарстанда татарларның кичкенә өлеше яши, үзегез беләсез. Шуңа күрә Татарстанны гына кайгыртып, котылып калып булмый, бөтен татар халкы өчен көрәшергә кирәк. Бу әлбәттә Россия федераль законнарына, Россия федераль хөкүмәте белән эшләгәндә генә мөмкин. Әйтәсе сүзләремне мин әйтеп бетердем кебек бу җыелыш өчен. Мин әйткән тәкъдимнәрне резолюция кертергә кирәк дип саныйм. Инде йомгаклау рәвешендә әлбәттә ата-аналарның үзләре белән дә, халык белән дә зур аңлату эшләре алып барырга кирәк. Беренчедән, икенчедән Россиянең үзенең конституциясенә каршы килгән законнары белән дә көрәш алып барырга кирәк һәм аңлату эшләре. Чөнки булган хукуклар алар үзләре эшләмиләр. Хукуклар эшләсен өчен, алар өчен көрәш алып барырга кирәк бер туктаусыз. Әлбәттә, мин прокуратурада мөрәҗәгать итәргә кирәк дип саныйм, чөнки прокуратура законнарны сакларга тиеш, үтәлешен тикшереп торырга тиеш һәм аларның конституциягә туры килүен көрәшеп торырга кирәк. Мин ник мөрәҗәгать итәргә кирәк дип әйтәм. Мин әлбәттә аны прокуратура йөгереп китеп эшләр димим, ләкин прокуратурага да басым ясарга кирәк. Мәсәлән, алар Татарстан законнарының үтәлешен гомумән тикшермиләр. Мәсәлән, Мәгариф өлкәсендә, Мәгариф законында язылган мәктәпнең программаларында билем, милли билем эчтәлеге булырга тиеш дип язылган. Ләкин аның барлыгын прокуратурада, Обернадзорда тикшерми. Тикшермиләр, андай тикшерү юк. Һәр мәктәп аны боза. Һәм башка мәсьәлә, милли региональ эчтәлек педагогик кадрларга да бар. Ачып карасагыз сез Мәгарифнең федераль дәүләт стандартларын милли кадрларда милли региональ эчтәлекне белергә тиеш һәм аны тәэмин өчен урыннардагы укыту телләрен белергә тиешләр. Бу югары уку йортларында да үтәлми. Бу Мәгариф өлкәсендә дә үтәлми. Ләкин прокуратура моны тикшерми. Шуңа күрә безнең тәкъдимнәрне прокуратурага да җибәрергә кирәк. Алар да бу өлкәдә эшләсеннәр һәм җавап бирсеннәр һәм аларның тикшерү тематикаларында бу темалар булырга тиеш. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, күп вакыт алу өчен гафу итегез. Зур рәхмәт. Форсаттан файдаланабыз. Сораулар.
Сезгә юллыйбыз. Миңа сорау. Яна, рәхмәт. Марат әфәнде, сезгә мондый сорау бар. Менә социология материаллары бар. Саннарны китерәм. Хәзерге вакытта татарча укучылар тәшкил итәләр 8,8%. Татарлар арасында. Ике телдә укыйлар, әзрәк 20%-тан артыграк. 70%-тан артыграк фақат тик русча гына укыйлар татарлар. Менә бу ситуациядә ничек итеп чишергә уйлыйсыз мәгариф мәсьәләләрен? Кызганычка каршы, мин хәзер инде бу проблемалар белән шөгыльләнмим, чөнки ничек дип әйтергә кирәк. Мин әлбәттә мәгариф идарәсе органнарында эшләдем 18 ел, ләкин инде мин 10 ел хәзер, 10 елдан артык фән өлкәсендә генә шөгыльләнәм һәм идарә эшләрендә шөгыльләнмим. Мин моны әйтеп китәм, бүгенге көндә мин кызганычка каршы темамда булган бер әйбергә кагыла алмадым. Бу сезнең сораудан файдаланып әйтәм. Бүгенге көндә моның белән мин шөгыльләндем. Идарә эшендә эшләнгәндә дә, хәзер дә полилингваль мәгариф системасы төзү турында. Әйтергә кирәк, бүгенге Россия шартларында рус телен белми яшәп булмый. Бу турыда мин генә сөйләмим. Мәсәлән, сез беләсез Тукайларны, аннан соң Аяз Исхакиларны һәм башка бик күп татар халкының алдынгы кешеләрен. Алар язганнар, дөрестән дә бу дини мәгариф системасында гына татар халкы үсә алмый, дөньяви белем бирә торган системада кирәк. Һәм Россиядә рус телендә белергә кирәк дип алар чыгыш ясаганнар. Ләкин алар күз алдында тоткан әйбер хәзерге замандагы булган мәгариф түгел. Рус телен белү, ул туган телне белмәү түгел. Ул рус телендә генә уку, ул мөселман булмау түгел, христианлашу түгел. Шуңа күрә дөньяда, мәсәлән, татарлар халкының проблемасы, ул дөньяда ниндидер бер оригиналь проблема түгел. Андый халыклар бик күп дөньяда. Һәм халыкларны саклау буенча кишилек бүгенге көндә нинди юлга баскан? Ул полилингваль мәгариф системасы. Алар туган телләрендә өйрәнәләр, туган телдә укыйлар да, алар дәүләт телендә өйрәнәләр, үзләре яшаган дәүләт телендә дә укыйлар, һәм кимендә бер чит телдә укыйлар, һәм шул телдә предметларда өйрәнәләр. Һәр предмет күп телдә укытыла. Һәм аларның укытучылары да шундый. Алар 4-5 тел беләләр. Әлбәттә, безнең айрым мондый мәктәпләр бар. Без аларны тизи алдык, Аллага шөкер. Ләкин аларны үстерү, аларның киңәйтү мәсьәләсе бик җиңел мәсьәлә түгел. Моңа каршы Россия федераль хөкүмәте чыга. Моның инде максатларын мин әйтә алмыйм, ләкин бүгенге көндә Аллага шөкер Минтимер Шәрипович та йөри башлады. Безнең халык бит инде түрәләр артыннан йөрергә өйрәнгән. Бәлки бу түрәнең сүзләренә карап, ничек тә булса халык силкенә башлар бу юнәлештә дип уйлыйм. Әлбәттә русча да белергә кирәк. Әлбәттә туган телеңне дә яхшы белергә кирәк. Бүгенге заманда конкурентлы кеше булу өчен чит телдә белергә тиеш. Мин Дамир әфәнденең фикере белән килешәм. Ул зур фикер. Бу полилингваль мәгариф системасы яхшы, ләкин аның тирәнлеге, эчтәлеге зур әһәмияткә ия. Һәм татар телендә генә уку саннары арасында куарга ярамый, чөнки бу сыйфатлы белем булырга тиеш татар телендә. Алар конкурентлы белем булырга тиешләр. Мин мәсәлән Казандагы лицей-интернатлар турында сәләтле балалар өчен әйтергә телим. Алар дөрестән дә татар халкының улларын тәрбиялиләр һәм кызларын. Ләкин алар шул ук вакытта Россия күләмендә югары урыннар тоталар. Анда конкурс белән керәләр укырга. Һәм безнең бөтен мәктәпләребезне шул дәрәҗәгә күтәрү өчен бүгенге көндә көрәш алып барырга кирәк. Мин юлын әйтәм, татарча гына уку турында сүз алып бармаска, татарчада уку, татар телендә белү һәм татар телендә предметларны белү
максаты куярга кирәк. Әлбәттә, бу кешеләр рус телендә яхшы белергә тиешләр, һәм чит телләрне дә яхшы белергә тиешләр. Бүгенге көндә мәгарифнең критерийлары шундый булырга тиеш. Без үзебезнең рамкаларыбызда гына чикләнеп ятып, алга китә алмыйбыз. Бу инде 100 елдан артык элек куелган максатлар һәм бурычлар. Ләкин үзегез беләсез, Совет шартларында яшәгәндә без тимер читлектә яшидек. Шуңа күрә бүгенге көндә ул читлекләр ачылып торды. Чөнки аның яңадан ябылу ихтияр бар мөмкинлеге. Шуңа күрә бүгенге көндә максатлардан башлап без полилингваль мәгариф системасы турында сүз алып барырга тиеш. Марат Розович, анда сезгә бер сорау юлланды. Может Жауап ли берсәгез иде. преподаватель закрепить, запретить держать ребенку 10 лет, держать уразу? Не может запретить. Ну как, это вообще, если запретить держать уразу, никто не может. Hürmetli Marat Vazıkoviç, men Stalbişi Mektebi'nin Tatar okutucusu. 2 yıl retten üzerine mektep direktörü bilen sutlaşkan okutucusu. Allah'a şükür 2 tapkırda da jingde mena bu yıl 5 prosedürü buldu. Verhunlu sut aşağı men özümün hukuklarımı yokladım. Bu boyunca tugul mena bugün günde men onu bilen geldim. Bik ağır buldum. 5 prosedürü aşağı ötüp, 3 prosedürü rayon sudu, 2 prosedürü Verhunlu sut aşağı ötüp, öz hukuklarını yoklagan okutucu. Bugün günde men hazır men ayta turgan sorau, ul bu tema boyunca tugul, men onugum bilen keldim bugün. Ul Usat Bağlar Bakşasına yürüy. Bu yıl oku yılı boyu Usat Bağlar Bakşasında tatar tili dersleri ötkerilmedi. Plan, учебный plan boyunca leksik minimum var, maksimum var. Gümmen okutu planının ötelmegeni için bugün günde kim cevap berge tiyiş. Men döveni bularak keldim. Birinci sorum şol. İkinciden, yeni şegne turgan Stalbişi Mektebi'nde tatar tili okutuşlarının nagruzkası bugün günde 10-12 saat kaldı. Okutuşlar işsiz, yeni turgan Usat Bağlar Bakşasında tatar tili okutulmadı. Men kimge müracaat etirge tiyiş? Prokuraturaga mı, Мәгариф министрлыгына mı, әллә Следственный комитетка mı? Рәхмәт. Әлбәттә, монда башта тикшерү эшләре алып барырга кирәк үзеңә, чөнки бүгенге көндә нормативлар бар мәгариф системасында. Әгәр дә сезнең балалар бакчасында туган телләргә теләүчеләр саны 8 кешедән артмаса, андый группа төземиләр. Әгәр сездә 8 кеше булса, балалар бакчасында алар татар теле укый торган подгруппа төзергә тиешләр. Ирәнә торган. Бу ата-аналар теләге белән эшләнелә хәзер закон нигезендә. Әлбәттә, бу закон конституциягә туры килми, ләкин ул закон тормышта мәктәп аны үти. Бу законга каршы дәүләт советы гына көрәш алып барала, конституцион судка биреп. Ну, минем күреп торуым буенча, безнең дәүләт советы, Татарстанның дәүләт советы бу законны судка бирергә җыенмый, конституцион судка. Инде татар теле укытучыларының нагрузкалары турында сүз алып барганда, кызганычка каршы сез бердән бер татар теле укытучысы судка биргән кеше. Калганнары судка бирергә курктылар. Һәм әле дә куркалар, алар куркалар балалары өчен, алар куркалар ирләре өчен, гаиләләре өчен, аларны эзәрлекләрләр дип куркалар. Мин моны Ходаем дәссә дип атыйм. Алар уйлап тапкан куркынычлар, алар ул куркыныч уйлап табалар һәм шуннан куркалар. Бу инде безнең татар халкының һәм аларның укытучыларының кишилек дәрәҗәсен күрсәтә торган әйбер. Руслан моңа әйтә ала, чөнки Руслан әзер иде, безнең бөтен исеклар әзерләнгән иде. Аларга адвокатка тапшырам дип кул куярга гына кирәк иде. Аларның үзләренә судка да йөрергә кирәкми иде. Ләкин бер кешене табып булмады. Кызганычка каршы сез бердән бер кеше. Инде бу сорауларыгыз буенча җавап бирәләм. Әгәр дә сездә 8 бала группада теләгән булса, аларга татар теле укытылырга тиеш.
Yok kadrlar yok diye yok mesele kadrlar yok bulsa siz sudka berегіз, алар müracaat etkenler mi Мәгариф министрлыгына? Мен мектепте де шиялам, анда мен 11 күннен сағат. Балалар бақшасында да шиялам дедім. Жоқ, сіз судташқан. Bu вакытта аларны судка берергә кирәк, чөнки кадрлар юклыгы испатлана бик җиңел. Алар һәр елны Россия Татарстан Мәгариф министрлыгына бирәләр заявка. Заявка бирелгәнме? Ул заявкага нинди җавап килгән? Заявкага җавап уңай була, чөнки сезнең мәктәпләрдә бик күп татар теле укытучылары, алар бакчада укыта алалар, аларның бөтен хукуклары бар. Бу инде мин беләм, сезнең район ул рус районы, шуңа күрә инде алар татар телен чыгарып бәргә тырышалар. Бу законлы түгел, моның белән судит итәргә кирәк һәм моңа мин үзем дә ярдәм итәргә тырышырмын, бәлки юристлар да сезгә ярдәм итәрләр. Мин инде консультация генә бирә алам, юнәлеш кенә күрсәтә алам. Мин шул турда гына сөйләп киттем әле генә, прокуратурада, обернадзорда бу милли региональ билимнең эчтәлеген һәм аларга тудырылырга шартларны тикшермиләр. Законда каралган булса да.